һәм мөхтәрәм әти-әниләр. Рөхсәт итегез, сезне шәһәр хакимы Наил Гамбарович Магдиев исеменнән инде укучыларга мәктәпне тәмамлау һәм соңгы коңгырау бәйрәме белән тәбрик итәргә. Әлбәттә, адәм баласының тормышында матур вакыйгалар күп була. Шул әти-әниләрнең һәм балаларның хатирәләрендә бик матур мизгелләр булып калырлар. Алда яңа тормыш, зур тормышка аяк басу, яңа планнар, яңа өметләр куела. Һәм әлбәттә безнең укучыларыбыз, балаларыбыз башында да зур бурычлар, үзләренә һөнәр сайлау, бу тормышта үз урыннарын табу, менә шушындый бурычларны куела. Ләкин сез, хөрмәтле укучылар, нинди генә һөнәр сайласагыз да, кайда гына эшләсәгез дә, нинди җирдә генә булсагыз да, сез бер кайчан да әлбәттә үзегезнең укытучыларыгызны, аларның киңәшләрен онытмагыз. Алар белән һәрвакыт элемтәдә торыгыз, хатирәләрегезне гел яңартып торыгыз. Һәм әлбәттә инде безнең шәһәребезгә, укытучыларыбызга һәм һичшиксез үзегезнең әти-әниләрегезнең йөзләренә бер кайчан да кызыллык китермәссез дип без ышанып калабыз. Шуңа күрә алда яңа тормыш, ул тагын да кызыклырак, ул тагын да мавыктыргычрак булсын. Алда сезне зур имтиханнар көтә. Без залда утырган һәммә кеше иманы камил, сез аларны бар дип яхшы билгеләргә генә тапшырырсыз дип без ышанып калабыз. Хәерле сәгатьтә, хәерле юллар теләп калабыз һәммәгезгә. Бәйрәм белән.